Хәерле көн, балалар! Без бүген сезнең белән йорт хайваннары темасына шөгылебезне башлыйбыз. Балалар, табышмакларга җавапларны белерсез микән? Мыеклы да, койрыклы, мендәр өстендә йоклый. Кешенең дусты, өйнең сакчысы. Сөте, майы бик сихәтле, мамыгы шәлгә әйбәт. Нәрсә турында сүз бара икән? Үлән ашый, май ташый. 4 тораның аягы, таштан каты тоягы. Ашата, туендыра, җылыта, киендерә, кешене сөендерә. Нәрсә турында сүз бара икән? Әйе, балалар, йорт хайваннары исемлегенә песи, эт, кәҗә, сыер, ат һәм сарык керә. Алар барысы да авылда яшиләр. Кайсы берләре, мәсәлән, эт, песи, шәһәр йортларында да очрый. Йорт хайваннары кешегә файда китерәләр. Мәсәлән, песи тычкан тота, эт йортны саклый, кәҗә, сыер сөт бирәләр, ә сарыкның йоныннан җылы йөкбашлар, бияләйләр бәйлиләр, ат авыр йөкләр ташый. Әйдәгез әле, балалар, йорт хайваннары ничек итеп тавыш бирә икән? Шул хакта белик. Ат иго-го дип кешни, песи мияулый, сыер му дип мөгери, кәҗә мә дип тавыш бирә, эт хау-хау дип өрә, ә сарык бә дип кычкыра. Балалар, йорт хайваннары ничек туклана? Беләсегез киләме? Әйдәгез бергәләп карыйбыз. Песи сөт эчә, эт сөяк кимерә, ит ашый. Сыер, ат, сарык барысы да печән ярата, үлән белән туклана. Кәҗә кәбестә ашый. Балалар, бүген без сезнең белән йорт хайваннары турында сөйләштек. Аларның кешегә нинди файда китерүләре, ничек тукланулары турында белдек. Ә хәзер саубуллашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар!